Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, сез форсат тапшыруын карыйсыз. Бүген без Кызыл Чапчак авылында. Татар халкында элек-электән хатын-кызларга бала табарга ярдәм итүче, баланы кабул итүче киндек әбиләре булган. Бүген Кызыл Чапчак авылының мәдәният йорты хезмәткәрләре безгә киндек әбиләргә багышланган күренеш күрсәтәчәкләр. Көтүләр бигрәк озак, бигрәк озак интекте киленкәем, бигрәк озак. Юкмыни анасы. Шу атасы һаман. Юк. Мин малларда карап кергән идем инде. Интегә киленкәем. Бигрәк озак икәнем, анасы. Утырыйм әле. Ни, анасы, кыреле. Анак туарга тора даган исемен ни атлы кушарбыз икән? Атасы исеме дип инде без үз малайыбызга куштык бит. Ата-анасы кушар исемне. Алар уйлап тапсын. Алай дисең дәген анасы. Яшьләр нәрсә белсен инде алар? Әзрәк өйрәтергә кирәк инде аларны. Шулайнан сатасы, шулай. Без әйтмәсәк аларга кем әйтә? Кем өйрәтә аларны? Яшьләргә өйрәт. Әтисе туды, кара тавышларынан көрлеген. Туды бит. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. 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 Котлыйм сезне оногыгыз белән. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Исән сау туды. Дүрт ягыда сау сәламәт. Килен нишек. Хәдишәттәй. Киленең дә исән сау, Аллага шөкер. Хәй, киленнән бигрәкләр дә уңгансың син. Бигрәкләр сабыр инде. Син бит үзең дә сабыр идең, Хәдишә. Карат. Битрепләр үзебезгә шаган бит бу. Кара җыма бик кетти. Әйдә кир түрдән, кунаклар да килә, әйдә. Юк, килен янына чыгам әле. Киленнең хәлен белеп керермен. Бу инде электән килгән гореф-гадәт, безнең әбиләребез иләрдә бәбиләгәннәр. Аларны бит инде бәбиләтүчеләрне көндәг әби дип җөрткәннәр. Алар бик хөрмәтле, бик данлыклы бит инде. Аларны бер кайчан да онытырга ярамый. Шушы Кызыл Чапчак авылында көндәг әбиләрне санап китсәк, беренче көндәг әби ул Мәфтүхә әби булган. Аннары Җомабикә әби, аннары Суфия әби, Әнфисә әби, менә хәзерге көндә дә исән сау Лена әби. Лена әби инде ул мен Лена әби турында сөйләп үтәсем килә. Лена әби яшь кыз бала, медицинаны бетергәчтен шушы Кызыл Чапчак авылына эшкә җибәрәләр аны. Ул шушы авылга килеп эш башлый һәм шушында төпләнеп кала, кияүгә чыга, балалар үстерә. Ул инде бик күп кыз әниләрне бәбиләткән. Ул һәрберсен исемләрен әйтеп менә сөйли. Аларның тормышлары турында да ул белеп нитеп тора инде, җиренә җиткезеп. Һәм менә Лина апа инде ул әйтә, минем тудырган балалар күбесе инде юк. Мин аларны дугадан калдырмыйм ди. Бүгенгесе көнне Лина апа ул агәби урынына тора. Оны туды җиргә аваз салып. Кичкенә, ләкин ул кеше, шул кешегә бүген исем кирәк. Аның булсын тирән мәгънәсе. Бишеккә салып карыйган атасы. Шулай. Яшьләрне әзрәк өйрәтергә кирәк инде, әзрәк әйткәннәргә кирәк. Тутайлы бишекне атасы. Әйдәл анасы. Алла биргән. Карале, анасы азарынган сүзебез бар бит. Анак тугач кырбан чалырбыз дип, теге сарыкны
Құрбан етіп чалырбыз енді Аллаға берсін. Шулай айтырбыз атасы, сен дегенше болыр, шулай айтырбыз. Менә мин деген бала исем кушканда, аның шундый юласы бар, үйне чистартырга кирәк. Мин дә күршеләрне чакырдым, менә алар да кирип җитәрләр. Шулай. Кем дип исем кушарлар дип, барсы дагын башвата. Алла дөнья каршысында исемсез бала ята. Кем күршеләр? Исәммесез, исәм. Эй, күршеләрем, кунакларым да килеп җитте. Оныкларыгыз туй шатлыгын уртаклашабыз. Рәхмәт, бик зур, рәхмәт. Эй, бигрәк зурлап килгәнсең, бигрәк зурлап килгәнсең. Исәнләрмесез? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Эй, Дуршаны тигән, акылы камил булып үссен. Амин, бирок шулай булсын. Кара белешләрнең матурлыгын. Эй, шундый матур белешләре. Зурлаплар килгәнсез. Әссәламу алейкум. Ва алейкум әссәлам, күршегәймен, кисәгәйем. Хәбәрләрегез белән, шатлыклары белән, рәхмәтләре, тәвфиклары белән Рәхмәт бик зур. Эй, бигрәк зурлаганнар инде күршеләрем, бигрәк зурлаганнар инде. Соңга калдым дип торам инде. Соңга калдым дип торам, өлгөрдüm әле, өлгөрдüm, әлхәмдүлилләһ. Менә бәләкәй генә күчтән эшләсәм. Пешерергә. Төн бар, Аллаға шөкер, Аллаға шөкер. Утыр төшөм абикә түтей. Утыр. Утырып гомерләрем үтә инде. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйдәгез, йортка бер дуга кылып алыйк. Утыр анасы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بارك لنا فيه وهبنا خيرا منه آمين الله أكبر يا Rabbim Allah'ım şu yüzlere hayırlı bereketli ömürler ver hayırlı bereketli halal rızıklarına keng olsun Rabbim Allah Teala amin Күршеләр, минем сезне шакыруның сәбәбен беләсез бит инде. Бала туганнан соң үйне чистартырга кирәк. Мин бу олы эшне сезгә тапшырам. Аллаһ Тәала бу өйгә тирә-юньнән, уттан, судан сакласын, җилдәвыллардан сакласын. Хәзер шушы гарәп-гадәтне үтәп китәсем килә. Каягыз әле, күршеләр. Ут атасы күк була, ут атасы сары була, ут кызы кызыл була, кызына калгач кызу була. Ут уйнама, уйнамыйк, көлмейк, бергә тату яшәйек. Менә шушы кара сыер сөтен яндыра алсаң, яндыр. Ярар, күршекәйем. Рәхмәт бик зур. Амин, бирок шулай булсын. Менә мин дә үйегезне чистартып алыйм әле. Төрле албасты, зәхмәтләр йортыгызны читәтеп үтсен. Амин. Җир атасы, җирән сакал. Су атасы, суган сакал. Җир анасы, Сынныбикә. Җир кендеге бер. Җирдән килдең, җирдән кит. Шушы беркене ишек төбенә сакка куям. Ярар. Баланы 40 көне тулгач, алып куярсыз. Ярар. Оныта күрмә Хадиша, оныта күрмә. Онытмам. Шушы өйдә яшәүче барча кешеләр, баланың әти-әнисе, әби-бабасы сау сәламәт булсын. Яңа туган бала белән илгә тынычлык, бәхет, шатлык килсен. Амин, шулай булсын. Ay Allah, əzrək ışkırıb alı gəlib alanı, əlibik isim qoşulmağan. Qarəli, atası, sen бар, Mollаны алып кел хәзрәтне, мин тагын карап киләм. Ярар, син ату ашларны булдыр, тыкмачларны сал, хәзрәт каршысына барым мин. Rabbil alamin, Rahmanir-Rahim, Maliki yawmiddin, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in, ihdinas-sirâtal mustaqim, sirâtal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Jinlər bağılmasın, şeytanlar bağılmasın, Allah hayırlar. Amin. Баланың
dünya bilen, tabiat bilen tanışığı, tuğan tel aşa, bişik jırlar aşa başlana bit. Eydegizleri bir enilerimiz yaratıp jırlagan bir bişik jırın jırlap alayık hele. Belli gider bu medreseye gider bu. Yaşlar, sizge eytem, balalarınızı bişik jırları jırlap üstüregiz, bişik güleri kilep. Ol jır, olman, bişikten bişikke küçsün, ilerden ilerge küçüp, ilerimizin türlerine ökkirsin. Mine bizning zamanda, ilk zamanda bebi to'ylarini shunday matur etib ko'ngil etib o'tkazganlar. Onda ko'ngil qo'noqlarning eng qadrlisi, eng ehtiromlisi kindik abi bo'lgan. U eng birinchi bolaning kindigin kesib, qo'lina olishida kindik abisi bo'lgan. Eng birinchi butun jolalarni ketirib, muncha yuvindirishida kindik abisi bo'lgan. Shunga ko'ra kindik abisine ehtirom bek zo'r. Хатын кызга бала табарга ярдәм иткән өчен йорт хуҗасы киндек әбигә зур бүләкләр әзерләгән. Шуларның берсе түгәрәк итеп пешерелгән ипи. Аның уртасына нәшә шулай киндек тә ясап куйганнар. Бу баланың бәхете түгәрәк һәм олы булсын өчен. Шуларга өстәп киндек әбигә тагын баланың киндеген кискән һәм бәйләгән өчен кәтүк, Кулын юар өчен сабын һәм тастымал да бергәннәр. Әнисе, без кайтып җиттек. Шулаймы? Әйдә, хәзрәт. Әссәламу алейкум. Түрдән. Әнисе, кайтып җиттек без. Яра, вәгәләйкем әсәләм. Әйдә, түрдән үзегез. Менә рәхим итегез, монда утырыгыз, әйдә. Әйе, шулай булсын. Амин. Ишеттем. Бик шатлыклы haberlerini etti. Allah'a şükür. Edəgiz bir iyiyə dua okuvalayıq. Edəgiz. İsim kuşmalara gerek bala isimsiz bir o iki dünyada yürüydü. Şuna göre balaga isim kuşlara gerek. Namazga xatli işlerini bitirib alayım. Allah'a tapşırıp. Devam et özü. Boş bilen yatavan. Şuraya bitelim. Ne şunlar var? Bismillah. Tavuşla kelmeyin. Жыламый. Bizden bugün ninde sebep? Bala tuğan bu dünyada onlara isim kuşa gerek. Kim bulayında kim atlı bula? Selimcan isimli bula, Hazret Selimcan. Kim ulayında? Salihcan. Salihcan da. Selimcan oğlu Salihcan. Ayga. Hürmetli bu olsun. Gedegiz bir azan aytıp balaga isim kuşayım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sabine alıp koyuyoruz. Bir şeyine. Otur Hazret, gelin otur. Senin ismin Selimcan deyip şecerege yazıp koyula. Ünlülerin, sınırların küp bulsun. Devam etip nesil ağaçın. Amin bro, şolay olsun. Mühendisi. Koya, tomagı da açkandır. En iyisi yanına kırtıp salayım balanı. Eydegiz konaklar, şeyle balabız hazır. Bebiге isim koşuldu, onağım isimli buldu. Eydegiz, şeyle balabız. Soru bulup olmaz.
Безнең мәдәният йортында халык театры шәп килә. Ул халык театрында безнең режиссерыбыз Гали апа Хатипова эшләй. Шулай ук сәнгать җитәкчебез Айзат Шайхутдинов. Без барыбыз бергә шушы халык театрында спектакльләр белән чыгыш ясыйбыз. Халыкка гореф-гадәтләрне онытмаска менә шушы киндек әби кебек күренешләр күрсәтәбез. Аларның һәрберсенең йортлары бар, хуҗалыклары бар. Ләкин алар барысы да мәдәният өлкәсенә тартылалар. Кешегә якынрак булырга тырышалар. Алар шушындай матур гореф-гадәтләрне күрсәтә беләләр. Спектакльләрдә әйбәт итеп уйныйлар. Кешене һәрбер нәрсәсен ничкәлеген күрсәтә беләләр. Бик зур рәхмәт җиткерәсем килә шушы халык театрына җирүче кешеләребезгә, барчасына да. Алар менә һәр вакыт тыңлыйлар. Бик зур рәхмәт аларга.